Чӑваш чӗлхи пурчухне тӗнче путмейн. Куда мумелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез. Сіз Татарстан 24 телеканалында туған тіл тапшыруын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыру татар халқының бұрынғы милли бәйрәме Сабантуй. Оның килеп шығу тарихы һәм бүгінгі көндә Сабантуйның милли қимметі хақында. Сабантуй халқыбызның ижад хазинәсе. Ул татарларның рухи байлығын, тапқырлығын, көп ғасырлы тарихын гәүдәләндерә. Халыкның хезмәт сөючәнлеген, бүгенгесен һәм киләчәген, кунакчылыгын, күңел киңлеген һәм игенче хезмәтенә хөрмәтен чагылдыра. Бәйрәмнең тарихына күз салыйк. Европа һәм Азия халыкларының күбесендә яз башына, игенчелек җир уңдырышлыгына бәйле бәйрәмнәр элек-электән үткәрелеп килгән. Шулар арасыннан Сабантуй бәйрәме катлаулы, озын-озак юл үткән. Оның кайчаннан үткәрелә башлауы төгәл генә билгеле дә түгел, язма чыганаклар да юк диярлек. Шулай да тәңрешелек белән яшәгән төркиләрнең яз җитеп, табигать яңарганда корбан бирү йоласы һәм бу йола кысаларында ат чабышлары, кылычлар белән ярышлар, җырлы биюле уеннар үткәрелүе турында язма мәгълүмат саклана. Моннан берничә ел элек Татарстанның Әлки районы Иске Салман авылында мәйданда көрәшүчеләргә бүләк дигән сүзләр язылган борынгы таш табылуы мәгълүм. Әлеге таш та Болгар бабаларыбызның Сабантуй бәйрәмен үткәрүләрен раслый. Галимнәр Сабантуй бәйрәмен төркиләрнең бөек тәңрегә корбан китерү йоласынан килеп чыккан дип фаразлыйлар. Әлеге бәйрәм кояшның иң бөек ноктасына күтәрелеп килгән көннәрендә тау башына менеп үткәрелгән. Соңрак бу таулар татар халкы хәтеренә Сабантуй тауы дип киреп калган. 5 көнгә сузылган әлеге бәйрәмдә ру ирләре корбан тауына менеп корбан чалганнар. Ә хатын-кызлар, бала-чага үсмерләр тау астында мәйдан ясап ирләрне көткәннәр. Корбан йоласы башкарылганнан соң мәйданда бәйгеләр башланган. Бүгінгі заман Сабантуйлары біраз гына башкача үтә. Тик аларда барбер үткәннәрнең рухы саклана. Безнең хәбәрчебез Татарстан районнарының берсендә Сабантуйда кунак булып кайтты. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Апас районы Сабантуйында безнең төшерү төркемебез ел сайын кадерле кунак. Быел да традицияләргә тугры калып, әлеге төбәкнең милли йолалары, гореф-гадәтләре, тырыш уңган халкы белән таныштык. Һәм әлбәттә, җырладык, биедек, уйнадык, көлдек. Бер сүз белән әйткәндә, рәхәтләнеп ял һәм бәйрәм иттек. Гореф-гадәтләр дигәннән, апас ягында милли мирасыбызга зур игътибар бирелә. Төп мәйданга керә-керешли, махсус мәйданчыклар гөрли. Биредә апас районында яшәүче милләт вәкилләренең кәсепләре, төп һөнәрләре чагылыш тапкан. Мисал өчен, Чуаш авылларында умартачылык гөрли икән. Сабантуй кунаклары өчен апас балын татып карый, коймаклары белән рәхәтләнеп чәй эчә алды. Бу төбәк халкының кунакчыллыгын әнә шуннан бел. Әлбәттә, бу әле һөнәрчелекләрнең берсе генә. Чираттагысы, мәсәлән, кәҗә сарык асрау. Бу кәсептә безнең көннәргәчә актуаль. Кышкы озын кичләрдә кыз-хатыннар аулак өйләргә җыелып, халкыбыз моңнарын сузып, кәҗә сарык йоныннан шәл, ыек башлар бәйләгән, яңалыклары белән бүлешкән. Бүген исә аулакка җыелмасалар да, йон эшләнмәләр бәйләү кебек һөнәрнең онытылганы, югалганы юк. Менә без бүген Апас Сабантуйында үземнең хезмәттәшләрем белән Апас районының элек-электән килгән сарык җыну алу йоласын күрсәтәбез. Сарык җыну алу элек-электән Апас районының үзенең бер гореф-гадәте булган ул. Шулай санала да. Күп кешеләрдә сарыгы бетсә дә, ләкин кешеләр аны бетермиләр. Бу безнең йолаларыбыз. Менә без бүген Сабантуйда да үзебезнең йолаларыбызны күрсәтергә булдык. Матур иттереп, җынын да алып күрсәтәбез. Эрлибез дә, бәйлибез дә, катабыз да. Шул һәм сарык җыннан булган үзебезнең продукцияларыбызны да алып килдек. Матур-матур җыннаскилар, җын биялиләр. Сабантуйларыбыз тыныч, матур үтсен, ил көннәребез тыныч булсын дигән теләктә, ир-егетләребезнең исән-сау әйләнеп кайтсын дигән теләктә калабыз. Амин, шулай булсын дигән теләктә юлыбызны дәвам иттек. Абыйлар һәм абзыйлар күпләп җыйналган урын безнең дә игътибарны җәлеп итте. Гаҗәп түгел, биредәге күп санлы техника арасында апас егетләренең үз куллары белән ясалганнары да бар. Рәмис абый, димәк, бу тракторды ясаганда ничәнче ел иде? Ни итәрде сезне бу тракторны әзерләргә?
Bu traktörün indi kızıksını öterdi indi başta bulay uzaşını kelip çıkar деп oylamadым. 91 yılda yasa bitirdim ben hani 1-3 yıllar yasadım indi dedim. Аңа бу катлы детальләрне кайлардан җыеп бетердегез? Ol köpek indi Şirmit'te köpek dedi. Şirmit'te avnab yatadır yaşlı dekallarında. Şundan җыеп yasalar indi. Хәзер инде Şirmit'ler yok. Vazılgaç indi skladlarına satıp alamak. 33 yıl mınarga kadar bu yıl soldu. 22 aprel günü birinci günü çıkan reisqa. Siz аны әле һаман хуҗалыкта кулланасыз димәк. Хуҗалыкта куллана, утынап катырга, пешенап катырга, фураж. Менә шундый ул Апас халкы. Эшкә батыр, шат күңелле, гаять кунакчыл. Тарихны барлауны дәвам итик. Вакыт узу белән төркиләр бер урынга төпләнеп яши башлагач, Сабантуй бәйрәме җир эшкәртү, мул уңыш алуга мөнәсәбәтле үткәрелә башлый. Этнографлар бәйрәмнең Сабантуй дип аталуын да сабан, ягъни кыр басу сүзенә, беренче буразна төшенчәсенә, язгы чәчүгә бәйләп аңлатырга тырыша. Сабантуйның чәчүгә, язгы җир эшкәртү эшләренә бәйле икәнлеген күренекле галим тикшерүче Карл Фуксның күзәтүләреннән дә күреп була. Ул 19-нчы йөздә Казанның тирә-ягында яшәүче татарлар тормышын өйрәнгән. Галим 1844 елда язылган бер хезмәтендә Казан Сабантуйның арча кырында бер җомгадан икенче җомгага кадәр уздырылуын әйтә. Анда уйналган барлык бәйге ярышларны тәфсилләп сурәтләп бирә. Сабантуй бер вакытта да алдан тегәл билгеләнгән көнгә туры китерелеп үткәрелмәгән. Барысы да агымдагы язның ничек килүенә, һава шартларына, җирнең чәчүлеккә әзер булу-булмавына карап, авылның аксакаллары тарафыннан уртак килешү белән хәл ителгән. Бәйрәм үткәрү өчен гадәттә тигез, тирә-як яхшы күренгән болын, ялан яисә киң урман аланнары сайланган. Иң үзәктә бәйгеләр мәйданы билгеләнгән. Сабантуйда авылның һәр кешесе катнашырга тырышкан һәм иң мөһиме һәр кемнең бәйгеләрдә көч сынашуына мөмкинлекләр тудырылган. Сабантуйга әзерлек мәшәкатьләре Карга боткасы йыласыннан башланган. Бу йыла балаларның махсус тегелгән янчык сумкалар асып, өйдән өйгә кереп, төрле ярмалар, сөт, май, йомырка җыеп йөрүләреннән башланып киткән. Икенче көнне берничә өлкән яшьтәге хатын-кыз ярдәмендә зур казан асып, җыелган ярмалардан сөтле ботка пешерелгән һәм балалар сыйланган. Сыйдан соң төрле уеннар уйнап, ярышлар уздырганнар. Мәйданда узачак бәйрәмгә берничә көн кала, яисә шул көнне 10-11 яшьлек кызлар, малайлар өйдән өйгә кереп, буялган йомыркалар җыйганнар. Йомырка биргән һәр йортка теләкләр теләнгән, рәхмәтләр әйтелгән. 2-3 сәгатькә сузылган бу йыла аеруча җанлы үткән. Бүгенге көндә дә Сабантуйга әзерлек йоласы булган бүләк җыю сакланып калган. Кайбер җирләрдә бирнә җыю, кайсыларында сөрән, сөлге җыю дип аталган бу йыланың төп вазифасы мәйданда көч сынашучы һәр кешегә бүләк әзерләү. Бүләкнең иң зурысы булып, авылның яшь киленнәре читкән сөлгеләр саналган. Ярый хуш, Апас төбәгенең төп һөнәрләре белән таныштык. Хәзер инде хезмәт алдынгыларын, кыр батырларын данлар чакта җиткәндер. Алар биредә байтак. Сезнең бәяләп бетергесез тырыш хезмәтегез алдында бар район халкы, бар Татарстан баш ия. Ирак дәверләрдән безнең көнгә кадәр төсен югалтмый килгән бәйрәм ул Сабантуй. Ул хезмәт һәм дуслык бәйрәмедер. Сабантуйның исеменә үк тирән мәгънә салынган. Сабынчыга, игъначыга мәдхия җырлау. Аның хезмәтен олаулау, рәхмәт әйтү, олы эшләрдән соң җырлап, биеп, күңел ачып, хезмәт туен үткәрү. 2024 ел Россиядә гаилә елы дип игълан ителде. Татарстан Республикасында ул фәнни технологик үсеш елы буларак үтә. Гаиләләребез нык булсын, бәхетле балалар тусын, милли гореф-гадәтләрне саклап, югары үсешләргә ирешергә язсын. Айрат Габделхак улы төбәктәге чәчү эшләренең нәтиҗәләре белән дә уртаклашты. Быел Апас районы территориясендә 42 мең гектар җирләргә ашлык чәчелгән, 5 мең гектар җирдә шикәр чөгендере, 10 мең гектар бәрәңге, башка төр яшелчәләр урын алган. Шушы Сабантуйга матур бәйрәмгә чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт безнең Апас администрациясенә, сезгә, аның җитәкчесенә. Без чакырмасагыз да кайтырга тиешле кешеләр, чөнки без уйлыйбыз,
өзінің туған яғына, өзінің туған ауылына кішілер Вайтрага тиешлі шақыру кетмеше. Шуны әтә біз бүгін зор делегация белән кайттык Казан шәһәреннән шушы матур бәйрәмгә. Апас Якташы җәмгыятеннән гел бәйрәмгә генә кайта дип уйламагыз. Без шулай гел аралаштырабыз. Әгәр дә кирәк булса, чәчүгә инде чакырмадыгыз, кирәк булса, уборкага да, иген җыйга да, башка эшкә дә без һәр вакытта кайтырга әзер. Шуңа күрә һәр вакытта без сезнең белән. Сабан той шит төбәкләргә таралышкан якташларны, сабакташларны да очраштыру, күрештерү урыны. Һәммәсе бу бәйрәмне сәбәп итеп, сагынып туган төбәкләренә агыла. Апас төбәге безнең Сара ханымны үстергән, Шәүкәт Галиевны биргән, Фәхри Насырдиновны биргән, менә шушындый матур тау ягы, безнең Апас ягы. Аллага шөкер, менә быел инде мин һәр елны кайтырга тырышам үзебезнең Апас Сабан туена. Шақырсалар да, шақырмасалар да, біз қайтырға тиіш, біз туған яққа, туған ауылға, туған негізге. Һәм дә шуны әйтеп көтмәкче булам, быел инде гаилә йылы дип игълан ителде. Менә инде гаилә белән, балалар белән, булачак буын белән, балалар белән, оныклар белән, тормыш иптәшләре белән менә шушындай матур татар халкының милли бәйрәмендә булу, ул бик тә яхшы, бик тә күркәм. Сабантуй элек-электән көтеп алынган бәйрәм. Бу көнгә авылның һәр хуҗалыгында алдан ук әзерләнәләр. Йорт тирәләрен җыештыралар, күрше авыллардан килгән, ераклардан кайткан туган тумача дус-ишне кунак итү өчен төрле ризыклар пешерәләр. Яңа матур кием әзерлиләр. Бер көн алдан мунча ягалар. Бәйрәм көнне авыл кешеләре күтәренке күңел белән мәйданга юнәлә. Мәйдан уртасына сабан туй символы, шигелгән сөлге бәйләнгән кылга бастырыла. Ярышлар элек-электән килгән тәртиптә алып барыла. Башлап ат чабышлары оештырыла. Ат чабышлары борынгыдан дәрәҗәле ярыш булып санала. Шуңа күрә аты булган һәр кеше чабышта катнашырга омтыла. Кагыйда буенча мәйданнан бер кем дә бүләксез китми. Иң шәп бүләк җиңүчегә булса, калганнарга да өлеш чыга. Кайбер җирләрдә иң ахырдан килгән атка махсус шигелгән сөлгеләр, яулыклар бәйлиләр. Ат чабышлары белән бергә сабан туйның төп бәйгесе көрәш башлана. Көрәштә җиңүче сабан туй батыры дип билгеләнә. Батырга кулдан эшләнгән иң яхшы сөлге һәм традицион бүләк тәкә бирелә. Аларга сәп нинди дә булса кыйммәтле бүләк тапшырыла. Батыр белән көрәшеп җиңелгән соңгы ике көрәшче батыр асты һәм өченче батыр буларак билгеләнә. Аларга аерым бүләк тапшырыла. Көрәш барышында махсус мәйданчыкларда баганага үрмәләү, капчыклар киеп йөгерү, аркан тартышу, авырлык күтәрү, тауга каршы йөгерү, катыктан тәнкә эзләү, капчык белән сугышу кебек халык бәйгеләрендә ярышлар оештырыла. Аерым бер урында җырчылар, биючеләр, сүз осталары катнашында бәйрәм концерты бара. Сабантуй мәйданында бәйрәм төп батыр билгеләнгәннән соң тәмамлана. Бәйрәмнән соң авыл халкы мәйданга килгән туган тумачасын, дус ишен кунак итү өчен өйләренә алып кайтып китә. Кич белән яшьләр Сабантуй мәйданына янәдән җыела. Анда җыр бию, күңел ачу чаралары үтә. Әлбәттә, Сабантуй милли уеннардан башка гына узмый. Гадәттә, уеннар арасында ат чабышы белән көрәшкә аерым игътибар бирелә. Бу юлы да шулай булды. Халык төркем үзе яратып өлгергән мәйданчыкларга ашыкты. 4 юнәлеш буенча укытабыз. Техник механиклар әзерлибез, повар кондитерлар, электромонтерлар һәм юристлар. Бездә Апас, Тәтеш, Кама тамагы, Кайбыш, Югары Услон районнарыннан Казан шәһәре, Зеленодольский, Ульяновск шәһәрләреннән килеп, бик укып киләләр балалар. Апас аграр көллияте киләсе елны үзенең 50 еллык юбилеен билгеләп үтәчәк. Шушы дәвердә әлеге уку йорты һәм аның педагоглары кулыннан меңләгән студент. Инде бүген авыл хуҗалыгы тармагы хезмәткәрләре узган. Биредә уку бушлай, тору урыны белән дә дәүләт тәэмин итә. Безнең Гилазов Ранил дигән җегет бар. Менә ул инде әйтеп китик, 3нче курсны бетереп, менә август айында 4нче курска керер алдыннан
зерновой комбайнда эшләргә утырды беренче тапкыр үз гомерендә. Ул кайбы район җегете туган як агры. Анда ул район буенча шул комбайн, модель комбайн белән беренче урынга чыкты. Ул шушы ай ярым эчендә 260 мең зарплата алды. Министерство сельского хозяйства да помощь булды, район башлыгы да. Һәм дә инде безнең үзебезнең МТК Акбарста эшләгән җегетләр күп. Тоже почти 200 меңгә якын акча эшләүчеләр булды. Авыл хуҗалыгы юнәлешендә белем алу соңгы елларда популярлашып киткән. Күллияткә быел кабул ителәчәк беренче курс студентларының 60% инде җыелып та өлгергән. Менә мин шушы Апас районында туып үскән, бер кая китмичә Апас районының авыл хуҗалыгы өлкәсендә генә 52нче ел сезонга килдем. Менә бу Сабантуйга шатлык белән 52нче елымны башкарам. Менә бездән авыллардан үрнәк алып, шундый матур итеп яшьләргә теләр идем мин, авылны яратып, авылны бетермичә авылда эшләргә бөтен мөмкинчелекләр бар. Хәлебездән килгәнчә ялында итәбез, эшкәрендә башкарабыз. Инде авылларыбызда, үзебезнең йортларыбызда без шәһәрдәгечә яшибез. Bütün нәселләребез бар бит инде шундый. Менә шуның өчен бик кирәк авылга яшьләр, белгечләр, менә алар курыкмыйча, шундый матур бәйрәмнәрдә менә эшләгән кешеләрне шундый матур итеп зурлап, шуның хәтле шатлыклар биреп, күңелләр булып, эшләгән кешенең кадерен беләләр безнең Апас районында. Иртә таңнан караңгы төнгә кадәр тук, бәхетле киләчәгебез өчен тырышкан авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренә рәхмәттән башка сүзебез юк. Фидакар хезмәтегез өчен мең рәхмәт сезгә. 34 елдан бeri фермада сыйыр савучы булып эшлим. Хезмәтемне бик яратам. Менә бүген бәйрәмгә бүләкләнергә килдем. Безнең иртә белән сәгать 4тә киләбез. Сәгать 9нчы яртта кайтабыз. Димәк, сез иртәнге 4тә инде эш урыныгыз. Безнең эш урынында эшебез күп безнең. Яшел үзән чәчәк бәйләмедәй аллы-гөлле килеп шайкала. Тальян гармун яңгырый сигнал булып, олы бәйрәм шулай башлана. Бөтен дөнья таный инде безне шушы сабан туйлар аркылы. Һич ким эмас, бары арта барыр. Бу бәйрәмгә халык ташкыны. Тарихы бик тирәннәргә, мең елларга җиткән халык бәйрәме Сабантуй 21 гасырда да татар милләтен таныту, аның рухи бердәмлеген, мәдәниятен, телен саклау чарасы символы буларак яшәвен дәвам итә. Ул бүген татар яшәгән барлык төбәкләрдә дә уздырыла. Бәйрәмнең бөеклеге, дәрәҗәсе милли үз аңыбызда көннән-көн югары урын ала бара. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар халкының борынгы милли бәйрәме Сабантуй, аның килеп чыгу тарихы һәм бүгенге көндә Сабантуйның милли кыйммәте хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тынже путмейн. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.